Yolda машина tezligini arttırıp o'zini tege halakatga uchragan kishi o'zini o'tiruvchi hukmine kiremi? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizning islom g'olimlari mana turunda aytgan so'zlari bor. Agar da kishi yo'lda qo'yilgan belgilardan da, kechatu belgilaridan da masalan zo'rroq tezlik bilan bora ekan yo'ldan, bu kishi o'zini o'tiruvchi bo'lib sanala. Albatta ul o'z-o'zini endi bilib o'tirmay, bu аңлы рәвештә теге асыланган яки үз-үзен кыядан ташланган кешеләр белән бер тигез хөкемдә түгел. Ләкин шулай да үзенең гомере белән уйнаучылар, баш-баштаклык күрсәтүчеләр, шулай ук инде үзләренә артык ышанучылар һәм шул исәптән әле башкаларга да куркыныч тудыручы кешеләр булар. Шуңа күрә әлбәттә бу инде үзеңне үтерергә теләү белән бер дип әйтергә дә мөмкин. Һәм әгәр алай кеше үлә икән, бу кеше гынахлы булып китергә мөмкин дөньядан. Bularning hukmi şulay cehennemde bulabittikler indi. Алай дип әйтеп булмый, әйтәм бит. Булар бит аңлы рәвештә үзләрен үтергән кешеләр түгел, без үләбез дип йөргән кешеләр түгел алар. Әмма шул әйтәм бит, үзләренең гомерләрен куркыныч астына куючы, башка кешеләрнең гомерләрен куркыныч астына куйганлыктан гынахлары әлбәттә бик зур булачак.